Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Кешеләргә уңайлы шартлар тудыралар. Әлбәттә, бердәм хезмәт күрсәтү үзәге ачылды. Менә бүген Горгазның бүлеге ачылады, яйме? Шуңа килдем. Бик әйбәт обслужительләр. Все нормально, безгә ошый. Бәхетне көткәндә. Телекомпания бездә үсеш үзенчәлекләре булган балалар өчен проект башланды. Дәресләр бик кызык үтә һәм Алия бик шат күңеле чыга дәресләрдән. Иң мотор чемпионат җиңүчесе. Азнакайда Мисс Европа 2024 катнашында пресс-конференция узды. Миңа да бәләкәй чактан ук шундый күп белемнәр бирделәр. Бүген Әлмәттә Газпром Трансгаз Казан җәмгыятенең кулланучыларга хезмәт күрсәтүнең бердәм үзәген ачу тантанасы булды. Чарада район башлыгы һәм җаваплы оешма вәкилләре катнашты. Тулырак алдагы минутларда. Это уже 10-й по счету наш такой достойный центр. Тантана барышында җитәкчеләр һәм кунаклар бердәм хезмәт күрсәтү үзәгенең мөмкинлекләре белән таныштылар. Халык белән газ өчен исәп-хисапларны оештыру ягыннан перспективалы һәм гамәлгә ашырылган проектлар турында белделәр. Появилось мобильное приложение «Оплата за газ». Безнең онлайн газ өчен түләү мобиль кушымтасы барлыкка килде. Мин горурлык хисе белән аның илдә иң яхшысы булуын әйтәм. Без бүген республика буенча 1 миллион 600 мең абонентыбызның 400 меңе бу кушымтаны телефоннарын йөкләгәнне күзәтәбез. Димәк, безнең абонентларның 4/1 өлеше цифрлы форматка күчте дигән сүз. Тимур Нагуманов компания җитәкчеләренә һәм хезмәткәрләренә Әлмәт халкына хезмәт күрсәтү сыйфатын күтәрүгә керткән зур өлешләре өчен рәхмәт белдерде. Игътибарны ул районның иң ерак һәм острак пунктларында да зәңгәр ягулыкның булуына юнәлтте. Мы уже привыкли настолько, что вот... Без бигрәк тә Россия президенты Владимир Путин инициативасы белән гамәлгә ашырыла торган газлаштыру программасы ярдәмендә һәр йортыбызда газ булуына нык күнеккән. Сезнең аны уңышлы гына тормышка ашыруыгыз өчен зур рәхмәт әйтергә телим. Беләм, бу бер дә җиңел түгел. Знаю, что это идет все непросто. Тантана ахырында намуслы һәм җаваплы хезмәтләре өчен иң яхшы хезмәткәрләргә мактау грамоталары тапшырылды. Абрамова Наталья Александровна. Тимур Нагумановка яңартылган үзәкнең беренче мактаулы кунагы булу мөмкинлеге тәкъдим ителде. Посещение 5-го окна. У меня вопросов пока нету, но предложение я уже скачал. Хәзер шәһәр кешеләренең уңайлы шартларда һәм максималь оператив вакыт эчендә газ белән бәйле хезмәт күрсәтү алу мөмкинлеге барлыкка киләчәк. Надеемся, что будет обслуживать быстрее, ну и с комфортом, чтобы не было очередей. Пришел, взял талончик и сразу обслужили. Менә бүген Горгазның бүлеге ачылады, яйме? Шуңа килдем. Бик әйбәт обслужительләр. Все нормально, безгә ошый. Әгәр дә элек хезмәтне оешмага килеп чират көтеп кенә алырга мөмкин булса, хәзерге вакытта хезмәтләрнең шактый исемлеген дәүләт органына шәхси бармыйча да алырга була. Кушымталарның да төрлесе бар. Шулай мәсәлән, социаль ярдәмгә гаризаларны да өйдән чыкмыйча гына башкарырга мөмкин. Пенсия фонды белән иҗтимагый фонд 2023 елдан бирле берлектә эшли. Шушы бер ел эчендә оешма үзгәрешләре һәм нәтиҗәләренә йомгак ясап, җыелыш узды. Очрашуда агымдагы елга максатлар да куелды. Тулырак Алсу Әхмәтҗанова сөйләр. Электронные сервисы пользуются наибольшей популярностью граждан. Әлмәт шәһәре һәм районы буенча барлыгы 213 меңнән артык кеше яши. Шуларның 53 меңе пенсия яшендә. 2023 елдан алып яңа туган бала өчен дә түләүләрне, бала караучы ата-аналарга да пенсия яшендәге халыкка да дәүләт түләүләрен Әлмәт шәһәре социаль фонды җитештереп бара. Моның турында оешманың җитәкчесе Фая Якупова сөйләде. Сегодня наша задача обеспечить... Бүген безнең максат халыкка дөрес һәм тиз арада документлар рәсмиләштерү ярдәме күрсәтү. Безнең 90% хезмәтләр электрон рәвештә алып барыла. Бу бик уңайлы безгә дә, халыкка да. 90% услуг уже оказываем в электронном виде. Теркәлгән гаризалар статистикасын карасаң, шуннан да халык бу усылны хуплый. Өйдән чыкмыйча да үзенә туры килә торган бүлеккә кереп түләүләрне рәсмиләштерә ала. Шулай ук быел гаилә елы буларак балалары булган гаиләләргә зур игътибар күрсәтелә. Ана капиталы быелдан тагын арткан. Беренче балага 630 меңнән артык акча түләнә, ә икенче балага 833 мең.
Отделение фонда по обязательному социальному страхованию Фондның мәҗбүри иминлек хезмәтен күрсәтү бүлеге иминиятләштерелгән гражданнарга түбәндәге төр буенча түләүләрен башкара. Вакытлыча эшкә яраксызлык буенча пособие, йөклелек һәм бала табу буенча пособие, бала карау буенча айлык пособие. ежемесячное пособие по уходу за ребенком. Очрашуда Әлмәт башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Аяз Ямалетдинов һәм Татарстанның иҗтимагый фонды белгече Айсылу Пилин да катнашты. Алар үз чиратында Әлмәт шәһәрендә һәм гомумән Татарстанда бу өлкәдә эшнең җайга салынганын әйттеләр. Алса Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан Республикасы буенча кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәт күрсәтү идарәсе 14 мартта 12 сәгатьтән 16 сәгатькә кадәр эш куарлар өчен бердәм ачык ишекләр көне оештыра. Үз эшчәнлеге турында мәгълүматның ачыклыгын күрсәтү өчен оештырылган ачык ишекләр кысаларында бушлай консультация ярдәме күрсәтү урыны Әлмәт шәһәре Грибоедов урамы 10-нчы йорт адресы буенча узачак. Алдан язылу 22-65-14 телефоны буенча башкарыла. 20 март бөтен дөньяда халыкара бәхет көне билгеләп үтелә. Ә безнең тормышыбызда иң зур бәхет ул балалар. Телешкоп балалар федераль медиа мәктәбе һәм Луч телекомпаниясе мондый якты бәйрәмне игътибарсыз калдыра алмый. Алар бергәләп үсеш үзенчәлекләре булган балалар өчен в ожидании счастья бәхет көткәндә дип исемләнгән проектны гамәлгә ашыра. Проектның мөһим этабы һәм якты кульминациясе балалар һәм чакырылган хөрмәтле кунаклар катнашында Новостята телевизион программасын төшерү булачак. Здравствуйте, меня зовут Савер. Күпчелек балалар үзләрен экранда күрергә хыяллана. Әлеге телевизион проектта катнашу үсеш үзенчәлекләре булган 8 бала өчен тормыштагы иң бәхетле мизгелләрнең берсенә әверелде. Аларга биремнәр җиңел бирелмәсә дә, оештыручылар балаларның хыялларын чынга ашыру өчен бар көчләрен куярга тырышты. Что ты будешь нам рассказывать? Пословицы. Давай. Поспешишь, людей не спешишь. Отлично. Этой категории детей особо важно Бу работать. категория балалар өчен аларның социаль адаптациясе, аралашу, сөйләм өстендә эшләүнең уңай прогрессы өчен аеруча мөһим. Проект кысаларында без аларга нәкъ менә сөйләм, фикерләү, реакция тизлеге белән эшләүгә юнәлдерелгән 4 мастер-класс оештырдык. Направленных на работу с речью, с мышлением, со скоростью реакции. Проект дәвамында Телешкоп мәктәбе медиа тренерлары һәм телекомпания хезмәткәрләре фантазия, импровизация, медиа проектлар булдыру кебек күнекмәләр белән эшләячәк. Балалар журналистикасы дәресендә катнашучылар ачык һәм ябык сорауларны аерырга өйрәнеп, журналистларның интервью алган очракта төп хаталары турында беләләр. Әкият уенында үзләрен журналист итеп тоеп карыйлар. Ты знаешь, что есть в Сочи? Да. Да, что там есть? Море. Море. А ты хочешь к морю? Нет. Нет, почему? Потому что надо, во-первых, выкрыть, потом все море сходить. Ага, вы, получается, сначала будете играть, а потом только отдыхать, да ведь? Да. Как настоящие спортсмены. Икенче дәрес говорю и проявляюсь, сөйләп ачылам. Дикция һәм артикуляцияны үстерүгә юнәлдерелә. Тренер белән балалар сөйләм разминкасы ясыйлар һәм төрле күнегүләр башкаралар. Аларның берсе вакытында балалар сүз тизмәне башта тыныч интонация белән, аннан көчлерәк, соңыннан кычкырып үгәйтә. Нам, к сожалению, в обычной жизни очень часто запрещают где-то. Кызганычка каршы безгә гадәти тормышта еш кына кычкыру тыела. Мәктәптә, эштә ярамый. Шуңа күрә кешеләрдә еш кына тавыш кысылуы барлыкка килә. Алар нәрсәгә сәләтле икәнен белми дә калалар. Мондый күнегүләр тавышка ачылырга бик ярдәм итә һәм гомумән алганда бу кәефне яхшы күтәрә. Настроение очень сильно. Самым сложным пунктом удался, когда за 1 минуту нужно подобрать букву и назвать определенный предмет. Мне понравилась импровизация, но чуть-чуть было труднее, когда надо было на букву называть слова. На том уроке чуть-чуть было сложно, когда ты задаешь вопросы. Но было легко, когда ты отвечаешь на вопросы. Мондый кыска вакыт эчендә балаларның яңа күнекмәләренә әти-әниләр дә шатланды. Пришли первое занятие. Беренче дәрескә килгәч, ул үзен күрсәтә алды. Икенче дәрестә аны мактадылар. Мин үзем дә моннан канатланып киттем. Минем балам да дәрескә барып вакыт җиткәч шатлана, мине ашыктыра. Аңа бик ошады. И теперь говорит, поехали, ему понравилось. Дәресләр бик нык кызык үтә һәм Алия бик шат күңеле чыга дәресләрдән. Проект дәвам итә. Алда балаларны импровизация һәм ораторлык сәнгате буенча яңа дәресләр көтә.
Ознакайда Мисс Европа 2024 бәйгесі жеңушісі Роза Гадиева қатнашында пресс-конференция узды. Бәйге үзе Ливан башқаласы Бейрутта үткәріліп, онда 20-ден артық гүзәл зат шығыш ясаған. Европа гүзәлі білән яқыннан біздің ижад түркімінде аралашты. Miss Europe 2024 is Rosa from Russia. Роза үзе Азнакайда туып үскән, бүгенге көндә Казанда яши, 2 кыз бала тәрбияли. Гарәп һәм инглиз телләрен өйрәнгән эшмәкәр Роза Гадиева әти-әнисен туган ягын сагынып кайтуын әйтте. Бик нык горурланам әти-әнием белән, бик нык таяныч алар минем өчен бүгенге көндә. Балаларым белән бик ярдәм итәләр, карашалар. Миңа да бәләкәй чактан ук шундый күп белемнәр бирделәр. Мондый матурлык конкурсларына кыз инде мәктәп елларыннан ук катнаша икән. Инде уңышлары да шактый. Бөтен Россия патриотик бәйгесе җиңүчесе, Татарстанның иң гүзәл хатын-кызы. Мәктәптә дә төрле бәйгеләрдә катнашадыр. Мисс 7-я школа бәйгесендә ул Мисс зрительских симпатий урынны алды. Бәләкәйдән үк ул минем яраткан кызым гына булмады, дустым булды. Бәләкәйдән үк киңәшәдерик без аның белән. Ул минем белән киңәшәдер. Хәзердә киңәшәбез, озак-озак әңгәмәләр кылабыз аның белән. Дөньяга карашларыбыз туры килә безнең аның Роза белән. Бик нык горурланабыз. Азнакай районы башлыгы Марсель Шайдуллин Роза Гадиева белән очрашып котлау сүзләрен җиткерде. Азнакай кызы, безнең Азнакаебызның гүзәл кызы, шундый уңышка ирешкәнегез өчен менә бөтен Азнакай халкы исеменнән сезгә бик зур рәхмәт. Сезне яратабыз, горурланабыз, яңа җиңүләр телибез. Очрашу барышында Роза Гадиева матурлык бәйгесенә катнашу тарихын, сәхнәдә ниләр кичерүе хакында сөйләде. Во всех конкурсах есть свои интриги, скандалы, расследования, но просто надо их с достоинством проходить и не реагировать, оставаться доброжелательной ко всем, несмотря ни на что. И я думаю, именно это помогло победить, потому что многие из жюри именно вот эту черту характера очень подчеркнули. Конкурс 10 көн дәвам итеп, кызлар үзләрен 10 образда тәкъдим иткәннәр. Барысында шаккатырганы Татарстан кызының Сөембикә образы булган. Татарстан тоже помогли, выдали историческое платье Сөембикә. До него даже нельзя прикасаться. Киләчәктә Азнакайда чәчәкләр дә утыртырбыз әле, диде флористиканы яратучы матурлык гүзәле Роза Гадиева. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Музыка в музее проекты кысаларында Әлмәт туган якны өйрәнү музейында хәзерге заман балалары өчен гадәти булмаган тургайлар бәйрәме узды. Музыка клиенты студентлары 21-нче мәктәп укучыларын ата-бабаларыбыз гореф-гадәтләре белән таныштырдылар. Музей залында җыелган укучылар яз көне уздырыла торган бәйрәм атмосферасына чумган. Монда яңгыраган моң, уйналган уеннар үткәннәрнең рухын йөртә. Рус халкында 22 мартта җылы илләрдән 40 төрле кош кайта һәм аларның беренчесе кыр тургай чыгым. Шуңа күрә бәйрәм дә тургайлар дип атала. Музей хезмәткәрләре мондый чараларны музыка клияте белән берлектә үткәрәләр. Максаты әлмәтлеләрне һәм шәһәр кунакларын рухи һәм әхлакый кыйммәтләргә җәлеп итү, туган якның борынгы йолалары һәм традицияләре белән таныштыру. Дети должны знать свои корни, свои традиции, обычаи. Мы как раз занимаемся этим. Чара барышында башлангыч сыйныф укучылары бәйрәмнең тарихы, халык уеннары, гореф-гадәтләре белән таныштылар. Уеннарда актив катнашып, кичәнең таҗы булган тургай икмәген авыз иттеләр. Тарихны белергә. Алар өйрәнәләр борынгы уеннар уйнарга. Әти-әниләрнең хәзерге современный дөньяда дигәндәй мондый экскурсияларга йөрткәннәре юк. Шуңа әлдә безне шулай чакыралар, һәм мәктәп каршы килми. Кел чакырып торсагыз да бик әйбәт булыр.
медведь в кругу стоял, а мы должны были по кругу ходить. Медведь говорил, что у него болит, а мы потом за друг друга держались за то, что он говорит. Нам с одноклассниками понравилось, мы будем играть в эту игру. Мы сегодня играли в жмурки. Мы в школе играем в жмурки. Борынгы бәйрәм атмосферасын ойның һәр икенче сишәмбесендә Әлмәт туган якны өйрәнү музеенда тоярга мөмкин. Лейсан Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Һәм тагын бер мәгълүмат. 16 һәм 17 март көнне безнең телеканалда 16 сәгать 50 минутта Әлмәтнең Нефтяник һәм Курганның Зауралье хоккей командаларының боз өстендә очрашуларының туры трансляциясын карый аласыз. Күрми калмагыз. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.